Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Зәңгәр экраннар янында сезне күрүемә шатмын. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Алдагы минутларда җырчыларның идеаль көннәренә сәяхәт ясарбыз. Кем соңгы тапкыр кайчан ял иткән? Кемгә тыгыз көн ял булып тоела? Мин Лилиана Эрназарова сезгә сөйләрмен. Башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадында премьера. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Саныдуғашта ұя қырмай қонар талы болмаса, Саныдуғашта ұя қырмай қонар талы болмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса. Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана. Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана. Ғымыр кейлер матуруза, яратып тұрсаң ғына. Ғымыр кейлер матуруза, яратып тұрсаң ғына. Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда. Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса, Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса. Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса, Бәгыркәем диеп сине сагынып көтеп алмаса, Гомер кәйләр матуруза, яратып торсаң гына, Гомер кәйләр матуруза, яратып торсаң гына. Киләсе җырчы Рөстәм Гыйльфановның идеаль көне ул үз эшенә күп вакыйгаларны алган көн икән. Анда эштә, иҗатта, дуслар белән очрашуда, әти-әни белән аралашуда актив ял итүдә керә. Көне буш узса, Рөстәмнең кәефе төшә башлый. Шуңа күрә аның өчен вакыйгаларга бай булган шундый файдалы көннәр кадерле булып санала. Рөстәм Гыйльфанов музыкаль каймак хит парадында лаеклы урынны яулады. Аны карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Aşık süzün jala күңелең ки, Кыйынлыктан саклый торган фәрештәм син. Бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансың да,
сыйфатлары сыйган сиңа. Әткәй белән әнекәемне алыштырган. Бу дөньяда бик тә газиз якын булган. Апам бит син, апам бит син, бик тә газиз якын булган апам бит син. Кара түндә якты айдай яктыртканда, салкын көндә кояш булып жылытканда, ялгышканда юл күрсәтеп тыйганда син, таратмыйча барыбызны җыйганда син, син булганга җиңел генә үтә еллар, күңел тулса кочагыңа сыйнып елар. Апам бит син, апам бит син, кочагыңа сыйнып елар, апам бит син. Авырлыклар, каршылыклар сындырмады, хыянәткә сүзгә урын калдырмады. Барыбызга үлге булган, үрнәк булган, өстәлеңдә һәр чак тулы нигъмәт торган. Син бер генә диеп әйтсәм булмас ялган, кирәк чакта киңәш сорап килә алган. Апам бит син, апам бит син, киңәш сорап килә алган. Апам бит син, апам бит син, апам бит син, киңәш сорап килә алган. Апам бит Музыкаль каймак хит парады дәвам итә. Һәр җырчы үз лайыклы урынын алып бара. Зәринә Сылкаева да берничә баскыч алга күтәрелде. Аның үзен тыңлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Жегеләре шау-шишкәдә, кара нинди матурлык, минем күңелемдә шундый вакытны туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә, риза якын мәхәббәттә, җырлар идем көйләреңә.
şoqlab balımda inde dağla sözlerimle silermen min dağında yeşil şoqla ulanarda qozun bizning hesabız tek bir gebe xitli digen şoğa aşsan sözümüz singine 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 yılmayırken kılgınne baxtli bo'lib yashargan sen keragin bilganda singine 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 yılmayırken kılgınne baxtli bo'lib yashargan sen keragin bilganda Хыялый кешегә ошамаса да, Инсаф Мардановның уй теләкләре чынга ашкан көн иң бәхетле көн булып санала икән. Киләчәккә якты өметләр баглап яши җырчы һәм үз-үзенә 100%-ка ышана. Бүген дә ул популярлар арасында үз урынын алды һәм тагын да бигрәк баскычка күтәрелде. Без аны котлыйбыз һәм җырын куеп җибәрәбез. Her günü göresin düşüme Yılmayıp şılasın direnenine Şeşeğine jillerge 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 Paradı büdesin diremine Şeşeğine jillerge
Җырчы Руслан Трапезниковның идеаль көне булайрак була. Иртән дә, кичтән дә бер кая барырга кирәкми. Шулайда буш вакыты булган сайын җырчы фитнес, спа салоннарга барырга тырыша. Русланның соңгы тапкыр андый идеаль көн 27 декабрьдә булган икән. Һәм ул зарыгып, тагын шундый ял көнен көтеп кала. Ул көткән арада аның җырын тыңлыйк. Игътибар экраннарга. Ben bek motor sening rasm Esdalik edi menda Yo'qqa chiqdim men ko'pman Azladim Hali oshiq tarazadan Jillarga uchdim ekan Esdaliging yo'q ergan Adashma jillarda Adashma jillarda Jillarga Ashonma jillarga Jillarda Adashma jillarda Jil dovulda yurmalarda Adashma, adashma Ashonma jillarga Adashgan hislarga Kelalim menim yonlarima Kelali, kelali Tutamizning va'dalarni Kutarman men o'zingni Yo'g'olsa-da esdalik o'rasin Yadashamdagina meni Teg'imberlik yor etib Seni kela ko'rasim Adashma jillarda Adashma jillarda Jil dovulda yurmalarda Adashma, adashma Ashonma jillarga Adashgan hislarga Kelalim menim yonlarima Kelali, kelali Sening motor rasmingni Azladim men jillardan Ekov yurgan azlardan Azladim Jillarda Adashma jillarda Jil dovulda yurmalarda Adashma, adashma Ashonma jillarga Adashgan hislarga Kelalim menim yonlarima Kelali, kelali Абыйлы энеле дуэтны да җырлатыр мизгелләр килеп җитте. Акбулат белән Фуат музыкаль каймак хит парадында тагын берничә баскыч өскә күтәрелделәр. Егетләр өчен идеаль көн ул
көн барышы ішінде пассив доход үсуін күзетірге. Менә шулай, қысқалықта ысталық Ақбулат һәм Фуатның TMTV Production командасы белән төшерелгән клипларын куеп җибәрәбез. Рәхим итеп карагыз. Ак чәчәкләр кебек карлар ява, ак өметләр ява галәмгә. Кышның салкын көне кайнарыра, тылсымын көткән сәдә күңелгә. Тылсымын көткән сәдә күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Якты йолдызларны саныйм күктән, юлларым тылсымнан яктыра. Ихлас теләкләрем яңа елга, саулыктан Ходай берүк аерма. Саулыктан Ходай берүк аерма. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Мәңге шимәс ак чәчәкләр булып, ап-ак карлар ява шәһәргә. Якын нурлар чәчеп сафландыра, хыяллар иңә безнең күңелгә. Хыяллар иңә безнең күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Ак бәхет булып карлар ява. Ак бәхет булып карлар ява. Идеаль көнгә бер мисал. Синең тиз генә эшләсе эшләрең юк. Кәнәфигә барып утырасың һәм балачагыңны искә төшерәсең. Төн җиткәнче урамда уйнаулар, әнинең тәмле пиләрен ашаулар, дуслар белән велосипедта йөрүләр. Эх! Җырчы Рифат Зарипов шундый идеаль көн оештыра. Ул хәзер сезнең экраннарда барыгызны да каз бәпкәле сабый чакка алып кайтачак. Киттек?
бәпкәсе саклаған шаклар. Су буенда безне көтәлер күк, тигән бәрәңгеле учаклар. Әбәт алып төшкән әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабыр чагыма. Әбәт алып төшкән әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабыр чагыма. Бәпкәләр кебек тезелешеп чыгып китте гомер юлына. Хәтирәләр калка күңелемдә, каз каурые алсам кулыма. Әбәт алып төшкән әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабыр чагыма. Әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабый чагыма. Урап кайттым шишмә яннарыннан, бәпкә саклаучылар эзләдем. Су буйлары инде тынып калган, ширем баскан ушак эзләрен. Әбәт алып төшкән әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабый чагыма. Әбәт алып төшкән әбиеменең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабый чагыма. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәпкәле сабый чагыма. Казы бәпкәле сабый чагыма. Музыкаль каймак тапшыруының киләсе резиденты Илнат Фархулин. Һәр вакыт яңалыкка омтылучы җырчының һәр көне дә идеаль икән. Ул үзе шулай ди. Һәр көнне нинди дә булса яңа әйбер өйрәнергә тырыша Илнат. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Илнат, син дөрес юлда. Ул бит бары синдә генә. Тормышымда татлы язмыш тик син генә. Син бит минем язмышымны язылы иткән. Рәхмәт сиңа пары булганы өчен иркән. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганда. Яшәүләрем үзе бәхет син булганда.
Gözlerimini nurlandırgan ul singene Süyüme kanat koygan tek singene Bir söz desem yaratamın sine gene Benim için sin bit canım tek beregene Küngellerde jarlar tuva sin bulganda Bu dünyada şulay yattadır sin bulganda Yüreklerde her şarkı yaş sin bulganda Yaşavları özü bakır sin bulganda Yaşavları özü bakır sin bulganda Sin bulganda Yüreklerde her şarkı yaş sin bulganda Yaşavları özü bakır sin bulganda Sin bulganda Көне ничек башлыйсың, үзеңне ничек тотасың, көне буе килеп чыккан каршылыкларны ничек җиңеп чыгасың, кәефеңне ничек күтәрәсең. Булар барысы да кешенең үзеннән тора. Җырчы Эльвина шулай фикерли. Үзенең кәефен күтәрү ысулларын да бик яхшы белә. Мәсәлән, кафега кереп тәмле чәй алу, матур җыр тыңлау, көзгегә карау, бизәнеп кую, тәмле итеп ашарга пешерү һәм башкалар. Эльвинаның һәр көне дә идеаль үтә. Бүген дә ул музыкаль каймак хит парадында югары баскычларда. Аның TMTV командасы белән төшерелгән клибын карап узыйк. Kitip baram tilgələngən şanlı Tizət gələb qavrıy qanatı Gümür buyu yaratırman dedi Yaratmadın axırısını attı Gidip baram sinna Qaramışart qabırlı Yalğızlarның yarısız yaşavına Gayipli bitilli gırurlı Gidip baram nige yanlarına Şakırmışsın iken qabattan Bulur miken dünya yüzlerinde Sineminde şaşıp yaratkan Gidip baram sinler Ara
Син туктат мине ялгыш адымнан. Аңла шуны тик без генә түгел, тормыш сукмагында абынга. Китеп барам синнән, арам шартка борылып, ялгызларның ярсыз яшәвенә. Гаепле бит иле горурлар. Китеп барам синнән, арам шартка борылып, ялгызларның ярсыз яшәвенә. Гаепле бит иле горурлар. Ялгызларның ярсыз яшәвенә. Гаепле бит иле горурлар. Музыкаль каймак хит парадын җырлы гаилә дәвам итә. Рәмилә һәм Рәмил Хәйретдиновлар. Йокларын туйдырсалар, балаларын киендереп, ашатып, улын балалар бакчасына, кызын мәктәпкә илтеп куйсалар, юлда вакытта балалары белән дугалар өйрәнеп, кич белән вакытында кайтып, гаилә белән бергә җыелсалар, Хәйретдиновлар өчен бу идеаль көн була. Шушы исемлеккә аларның җырлаганнарын телевизордан күрүне дә өстәп куярга кирәктер. Тыңлыйбыз сүзләрен. Сихрләде серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизә. Йөрәккәем, син диеп тибә. Bir қолыңны әйдә җаным атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы ирек.
Киләсе йолдызыбызны да каршы алабыз. Ул Динә Вәлиева. Динә исеме гаделлек дигәнне аңлата. Бер уйласаң, идеаль көн дә булай гына бирелми. Нык итеп тырышып эшләүнең нәтиҗәсе булып идеаль көн санала. Исеме җисеменә туры килгән. Динәнең клибын карыйбыз. Аның анда шул идеаль көне сурәтләнгән түгелме соң? Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут алып шифалы төнердем. Карашым чакырды еракка. Хыялым изгелем жетерме ызакка. Кетмә хыял, кетмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Кетмә хыял, кетмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Син мине көттермә, килеп чык юлыма. Шулкадәр сусадым насылна җылына. Яратам диярмен каршыңа йөгереп. Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп. Кетмә хыял, кетмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Кетмә хыял, кетмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады. Кетмә хыял, кетмә тавыларым. Язмышымда нигә табылмады.
Музыкаль қоймақ хит парадының шираттағы резиденті Ильшат Сафин. Жыры да, клибы да ғөмір турында. Аның үшін һәр күн идеал. Мында сөзләр артық ихтибар экраннарға қарайбыз, тыңлайбыз. Ey seni yaşlı, güzel yaşlığımdı. Jırlarıma kuşup, jırlayman. Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан. Бұ дүниядан қишта туймайман. Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін. Уфтанмаймын yıllar өткәніге. Яшим солым қаныда бақытлымы. Қияшлы күнәрім күткәндә. Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін. Уфтанмаймын yıllar өткәніге. Яшим солым қаныда бақытлымы. Қияшлы күнәрім күткәндә. Вақыты деген ғөмірді кәрмәші. Құттамыда алыға егірі. Осыны дейіп яшәгәннәр генә. Алары барысына да өлгірі. Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін. Уфтанмаймын yıllar өткәніге. Яшим солым қаныда бақытлымы. Қияшлы күнәрім күткәндә. Jäйләре үтеп, күзләре килсәләр дә. Яшьлек языларымда каламын. Язмышы җилләренә мине ярып. Киләчәккә атлап барамын. Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін. Уфтанмаймын yıllar өткәніге. Яшим солым қаныда бақытлымы. Қияшлы күнәрім күткәндә. Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін.
ütkende. Узган тапшыруны карамый калдыңмы? Соңгы яңалыкларны ишетмәдеңме? Борчылма. Безнең социаль челтәргә язылып куй. Барлык хәбәрләрне беренчеләрдән булып белерсең. Һәр җырчы үзенең лаеклы урынын алып бара. Ә беренче урынны бүген кем яулар? Озакламый белербез. Башта барлык резидентларыбызны карап чыгабыз. Канатыбыз кайрылмасын тормыш юлын узганда, канатыбыз кайрылмасын тормыш юлын узганда, мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда, мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда. Бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансында, бар изгелек сыйфатлары сыйган сиңа. Әткәй белән әнкәемне алыштырган, бу дөньяда бик тә газиз якын булган. Апам бит син, бик тә газиз якын булган, апам бит син. Sen gene, sen gene, sen gene Yılmayırken kölgene Bәхетле булып яшәргә Sen кирәген белгәндә Шәшеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәненнән. Җилләрдә адашма, җилләрдә җил долында йөрмәләрдә адашма, адашма, ашанма. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхет булып карлар ява. Әбәт алып төшкән әбиемнең ипи белән сөтен сагынам. Төшләремә дә әле мин еш кайтам, казы бәфек әле сабыр чагыма. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Gidip baram, gidip baram dinler Aramı şart kabarlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayipli bittiyle gururlar
Yazmaşanda nega tabılmadı. Ömer öte birsen Utanmayımın yıllar ötkeniga Yaşayım soluyum kanıda bakıtılımı Kıyaşlı günlerim kütkende Келесі тыңлаячак дуэт үзләренең идеаль көнен тасвирлап бирде. Ильяс Шаяхмәтов улын көнне буе кочаклап тик ятар иде. Берничә елдан соң якты хатирәләр булып искә алырлык булса, димәк ул идеаль көн ди җырчы. Рөстәм Мөхәммәтҗановның йокысы туйса, берәрсенә кунакка барып мунча кирип кайтса, аннан да бәхетле кеше булмый. Идеаль көне дә шул була. Шәп бите. Rüstem sen jırlı bilersin değil mi Rüstem? İlyas. Ezra jırlı mı şunda? Sen jırlı bilersin mi? Özgen notularga gelmedi. Alıysa belki klip yazdırırız. Köp mü? Silaşırız. Şelleme qaraşlarını içmasan Kuz tidirsen de yarı bir de duymasan Avur mısına bir külsen yayılmaysan Gülmezsen hazır sine Nursi belmi alga Iyalma Qaraşlarından ayırma Yaktırda Kıyaşım sen qarağında Yuğalma Yanımda bul yanımda Dağında Yılmay sen dağında Sen yılmayganda Min köknің жетінші qatında Dağında Külsen de şəp bula Sen külgende uylarımda lavğına Şelleme qaraşlarını içmasan Kuz tidirsen de yarı bir de duymasan Avur mısına bir külsen yayılmaysan Gülmezsen hazır sine gitti Şelleme qaraşlarını içmasan Kuz tidirsen de yarı bir de duymasan Avur mısına bir külsen yayılmaysan Gülmezsen hazır sine gitti Туқтама, яратып туқтама Мені ізлеп тапқан әкиеттен уянма Қайғыра, әлі башым ярыла Күрәктір шулғына Қабатлым тағында Йылмай сен тағында Сен йылмайғанда Мен көкнің жетінші қатында Тағында Күрсең де шәп була Сен күлгенде ойларымда lavğına Şelleme qaraşlarını içmasan Kuz tidirsen de yarı bir de duymasan Avur mısına bir külsen yayılmaysan Gülmezsen hazır sine gitti
Дуслар, сіз де идеал күнігізні көз алдына кетірігіз. Хам көңілігізге ашаған іш білән шүғілләнігіз. Бүгінгі сізнің білән сау болашам. Музыкаль қоймақ хит парадының алып барушысы мен Лилиан Ирназарова болдым. Келесі ұшырашуларға тиклем. Сәлемет болығыз, бәхітлі яшәгіз. Пока-пока.